Бу якташлык җәмгыяте юкка чыккан авылларны барлау эшен дәвам итә. Башлангычы мәшәкатьле булса да, нәтиҗәсе бик күркәм. Истәлек ташларын ачу тантанасыннан Мөршидә Җиһан репортажы. Менә шушы урында 1861 елны Байковка авылына нигез салынган. 100 елдан 1969 елдан ул авыл юкка чыккан. Кайчандыр яхшы тормыш эзләп, туган нигезне ташлап китәргә мәҗбүр булган авыл халкы көннән-көн сирәгәя. Бу безнең изге бурычыбыз. Әгәр дә безнең шушы каһарманнар, кырбаннар булмаса, безнең тормыш икенче төрле булган булыр иде. Бу эшне без киләчәктә дәвам итәргә җыенабыз. Әлеге хәтер ташы бигрәк тә аныкларыбызга күрсәтеп калдыру өчен әһәмиятле ди Надежда Чикилева. Әтиләре сугыш ветераны Константин Никитин шушы стелладан ерак түгел зиратта җирләнгән. Мы приезжаем, у меня тут отец похоронен. Безнең дәвамчыларыбыз нәсел тамырларын белергә тиеш. Стелла ясап куюлары бик әйбәт булды. Горурланабыз. Оныкларым да тыныч тормыш өчен көрәшкән ерак бабайларын онытмас. Хәтер ташларын ачу бер яктан тантана, икенче яктан яшь аралаш хәтер көне. Бүген үч авылга яңа туган Куринские выселки, Байковка дигән авылларга куйдык истәлекле ташлар. Бу авылларда туган кешеләр бар, бу авылларны искә алган кешеләр бар. Шуларны җыеп, менә бүген матур мәҗлес үткәрдек. Тарих ел язмасы хәтер сагында торучылар барында гына тулылана. Район җитәкчеләренә рәхмәт әйтәсе килә. Шушы буа якташларының җитәкчеләренә землячество алар инде менә җыелышып, шушындый стеллаларны 19 авылга куйганнар һәм киләчәктә дә әле эшләргә җыеналар шушы истәлекне саклар өчен. Әлеге хәтер ташы юкка чыккан Курени выселкасы авылына һәйкәл. Эти памятные знаки, они регистрируются как... Сугыштан яраланып кайткан Иван Петровның да балалары хәтер ташы ачуда катнашты. Әтиебез умартачы иде. Гаиләдә 5 бала үстек дип искә алды кызы Алевтина Пугачева. Деревня потому что распалась уже очень много лет назад, а это хоть будет память. Авылыбыз инде күптән таралып юкка чыкты. Бу стелла кайтып йөрергә истәлек хәтер урыны. Әтиебез туганнарыбызның исемнәрен мәңгеләштергәннәре өчен оештыручыларга бик зур рәхмәт. Кайчандыр Курени авылынан аерылып чыгып биредә Курени выселкасы авылы корылганын белүчеләр сирәгәеп бара. Ул Чукса елгасы аръягында урнашкан була, истәлек ташы авылның зираты белән янәшә куелды. Геннадий Петров кайткан саен күзгә яшьләр тыгыла дип озак кына сөйли алмый торды. Булдыра алганча кичкенә генә истәлек ташы куйган идем. Бүген ачылган стеллада исем фамилияләр дә язылган. Әлбәттә, күңелгә горурлык хисе өсти. 3нче хәтер ташы яңа Янтуган авылында ачылды. Без менә шушы булган геройларыбызны һәр вакытта исебездән чыгармыйча, буыннардан буыннарга тапшырып калдырырга тиешбез. Бу безнең төп бурычыбыз. Шуңа күрә дә ул инде менә гранит белән язылган, гранит тактада язылган хәрефләр аларга беренчедән мәңгелек калсын, икенчедән дога булып барсын, яшьләргә үрнәк булсын. Буа районында юкка чыккан авыллар саны 100-гә якын. Әлбәттә, бер юлы барысында кылачлау мөмкин түгел. Шулай да бу эшне тәкъдим итеп башлап йөргән Ирек Закиров төшенкелеккә бирелми. Әлбәттә, инде кайбер авылларның урыннары да билгеле түгел. Торган кешеләрендә, сугышта катнашкан кешеләрендә табасы кыенлыклар бар. Әмма тикшерәбез, әгәр дә инде тагы бар икән авыллар, без әлбәттә аларны яңадан мәңгеләштерергә тиешбез. Мөршидә Җиһан, Фәрит Җәләли, махсус Буа районыннан.